Müslimde iş мәчет эшләт, тиздән тагын бер Аллаһ йорты сафка басачак. Район үзәгендәге 4-нче мәчет кооператив урамында 2-нче йорт адресы буенча төзелә. 3 сентябрь җомга көнне мәчеткә нигез салу тантанасы булды. Тантанада район башлыгы Рамил Муллин катнашты. Шушында иске мөсимбездә безнең тарихи мәчет Гафури белән кооператив урамында качандыр манарасыз 2 этажлы мәчет бар иде. Шунда истә алып, без инде менә шу мәчетне мөсимнең капкасына утырттык. Һәм инде бәлки шушы иске мөсимбезнең бер иман нуры үзәге булыр. Мәчет инде ул һәр вакытта халыкның садакасына, акчасына салыныр. Масада иншалла исән булсак бергә җыелып шушы Аллаһ йортын күтәрбез дип уйлыйм. Яңгыр явып торса да халык байтак җыелган иде. Тантананы районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сыңгатуллин Коръән аятлары белән ачты. Элхамдулиллаһи раббил алямин. Ар-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. Биредә мәчет төзү идеясын Розалия Хаҗия Габдрахманова тәкъдим иткән. Мәчет урыны очраклы сайланмаган. Биредә элек мәдрәсә эшли иде, ди Розалия ханым. Монда элек без мәдрәсә ачкан идек. Ondan sonra indi bir 5-6 yıl элек монда мәчет төзергә дигән ният килеп чыкты, ният иттек инде. Һәм ул ничектер сузылды. Быел һәм инде мин бу фикерне быел җитәкчебез Рамил Муллинга әйттем. Һәм ул инде үз сәгате белән күтәреп алды. Аллаһ йортының нигезенә тәкъбир әйтеп казык кагылды. Мәчет төзелешенә ярдәм итәргә теләүчеләр үз өлешен кертте. Мәчет райондашларыбызның уртак тырышлыгы белән тиз арада сафка бассын дип телик. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.